Үз язмышын кеше үзе кыра. Үз кулында дилер һич түгел. Һәр кем туса батыр булып кына. Тормыш булыр иде, алда гел. Батыр сүзе үзе булмас иде, әгәр батыр булса бар кеше. Әлмисактан бирле килә инде, кара һәм ак язмыш тартышы. Язмыш әгәр чыннан да бар дисәк, нинди язмыш көтми бәндәне? Берәүдә бар терәк, төгәл исәп, берәүнең бик мөшкил хәлләре. Берәү ача куркып каушап кына тылсымлы бу тормыш ишеген. Берәү кирип китә ансат кына канатында дусы ишенең. Ялгыз батыр чыккан ирләр дә күп. Күмәклектә ләкин җиңүләр. Индиресе бергә михнәт күреп, бергәләшеп рәхәт чигүләр. Гадел язмыш өчен юл сапканда, тик бер генә асыл яраклы. Барың өчен берең җан атканда, берең өчен барың җаваплы.